Bu dünyаны үзгәрткән көн булды. 2001 елның 11 сентябрендә Әл-Каида сугышчан төркеменең 19 әгъзасы 4 юлчылык очкышын кулга төшереп, аларны АКШ тарихындагы иң зур террор һөҗүмнәре өчен кулланды. Илнең сәяси һәм финанс үзәкләрендәге бу зур фаҗиганы миллионнарча кеше телевизордан тетрәнеп күзәтте. Иртәнге сәгать 8:46-да бер очкыш Нью-Йорктагы халыкара сәүдә үзәгенең төньяк манарасына килеп бәрелде. Башта кайбер шаһитлар моны очраклы каза дип уйлады. Әмма 17 минут узуга көньяк манарага икенче очкыш кадалды. Ике очкыш та Бостоннан тулы ягулык баклары белән күтәрелгән. Икесендә дә бишәр террорчы булган. Алар очкышларны идарә итүне үз кулларына алып, аны корал итеп кулланган. Берничә йөз кеше очкышлар биналарга бәрелгәндә үк һәлак булды. Күпләр манараларның югары катларында калып, бинадан чыга алмады. I didn't see what happened, but I saw people jumping out of the building just now. I'm trying to save my sister's all right. She's in that building. No, the World Trade Center itself. She's in the World Trade Center. I can't talk. I'm sorry, I really can't talk. Ул вакытта АКШ президенты Джордж Буш Флоридадагы бер мәктәптә иде. Президент идарәсе башлыгы аңа АКШка һөҗүм булды дип хәбәр итте. Һөҗүмнәрнең чынлыкта ни дәрәҗәдә булуы ачыкланганчы ук Буш АКШ халкына кыска мөрәҗәгать белән чыкты. I've ordered that the full resources of the federal government go to help the victims and their families and to conduct a full-scale investigation to hunt down and to find those folks who committed this act. Очкышлар манараларга бәрелгәннән соң Федераль авиация идарәсе аңарча бер кайчанда булмаган фәрман чыгарып, илдәге барлык юлчылык очкышларын җиргә төшерергә кушты. Әмма ул вакытта инде тагын ике очкыш террорчылар кулында иде. Аларның берсе Вашингтонга, АКШ саклану министрлыгы идарәсе урнашкан Пентагон бинасына таба юнәлде. Ул бинага 9:37-дә килеп бәрелде. Очкыштагы барлык кешеләр һәм җирдә тагын 125 кеше һәлак булды. Дөнья сәүдә үзәгендәге меңнәрчә кеше бинадан тиз генә чыгарга ашыкты. Әмма күпләре инде өлгерә алмады. 9:59-да көньяк манара ишелеп төште. Шәһәргә агулы төтен һәм тузан таралды. Террорчылар кулындагы 4-нче соңгы очкыштагылар туганнары белән телефон аша хушлашканда нинди террор һөҗүмнәре булганлыгын ишетә. Алар террорчыларга очкышны ниятләнгән бинага юнәлтергә юл куймау өчен берләшеп очучылар кабинасына бәреп керергә тырыша. Бәрелеш вакытында террорчылар очкышны борыны белән җиргә юнәлтә. Һәм ул Пенсильвания штатындагы бер басуга төшеп җимерелә. Беркем дә исән калмый. Беренче очкыш килеп бәрелгән төньяк манара 10:30-да ишелеп төште. Ике манара җимерелгәндә коткару эшләрендә катнашкан йөзләрчә янгын сүндерүче, полиция һәм медицина хезмәткәрләре һәлак булды. Метро ябылу сәбәпле йөзләрчә мең кеше Манхэттен утравыннан күперләр аша яки көймәләрдә эвакуацияләнде. Янгын сүндерелгәннән соң манаралар һәм җимерелгән күрше биналар хәрабәләрендә эзләү коткару эшләре башланды. It's terrible. I mean, the damage is terrible. People are doing everything that they can to rescue as many people as possible, and this is going to be a long-term effort. Башта корбаннар саны билгеле булмаса да, соңрак тикшерүчеләр бу һөҗүмнәрдә барлыгы 3 меңләп кеше һәлак булган дигән нәтиҗәгә килде.
тагын меңнәрчә кеше яраланды. Күп кенә коткаручылар тузан һәм төтеннән нык агулану сәбәпле алдагы елларда хәлләре начарайып үлде. What was it like cleaning up today? Man, your eyes are burning, dust in your face, it's a lot, it's too much, man. This is, God forbid what happened, man. Соңрак АКШ күзләү хезмәтләре террорчыларның 15-е Сауд Гарәбстаныннан, калган 4-е башка гарәп илләреннән булганын ачыклады. Очкычларны идарә иткән террорчылар очарга АКШта өйрәнгән булып чыкты. Бу һөҗүмнәрне планлаштыру һәм финанслау белән Әл-Каида җитәкчесе Сауд Гарәбстанда туып үскән Усама бин Ладен шөгыльләнгән. Тикшерүчеләр шулай ук 11 сентябрь һөҗүмнәренең баш архитекторы Әл-Каида әгъзасы Пакистанлы Халид Шейх Мөхәммәд булганлыгын ачыклады. 7 октябрьдә президент Буш Әл-Каидага һәм бу төркемне Әфганстанда сыендырган Талибанга каршы хәрби чаралар башлануын игълан итте. These carefully targeted actions are designed to disrupt the use of Afghanistan as a terrorist base of operations and to attack the military capability of the Taliban regime. We are joined in this operation by our staunch friend, Great Britain. Other close friends, including Canada, Australia, Germany and France have pledged forces as the operation unfolds. 11 сентябрь һөҗүмнәреннән соң АКШның Әфганстандагы 20 еллык хәрби кампаниясе башланып китте. Буш администрациясе шулай ук террорга каршы сугыш игълан итте. Аның барышында АКШ көчләре 2003 елда Гыйракка да бәреп кирде. 11 сентябрьдән соң АКШның үзендә дә тормыш нык үзгәрде. Кырыс иминлек чаралары һәм иминлек хезмәтләренең вәкаләтләрен нык арттыру чоры башланды. Бу һөҗүмнәрдә якыннарын югалтканнар һәм исән кала алганнар өчен 11 сентябрь мәңгегә аларның тормышын һәм дөнья тарихы агышын үзгәрткән борылыш ноктасы булып калачак.